Хәерле кич исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, эфирда Саба дулкыннары телевидениесе. Сезне зәңгәр экраннар каршына җомга көн чыгарылышын карарга дәшәбез. Атна информацион программасында хәбәрләр белән сезне мин, Альмира Дәүләтова, таныштырырмын. Узган атнаның шимбәсендә район хакимиятының утырышлар залында җыелыш булып узды. Беренче өлештә Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов рәислегендә үткән киңәшмәдә экология, төзелеш, торак мәсьәләләре, авыл хуҗалыгы һәм террорчылыкка каршы көрәш турында сүз барды. Саба муниципаль район башлыгы Рәис Миңнеханов авыл җирлекләре эшчәнлеген яхшырту, җиңү бәйрәменә әзерлек һәм башка мәсьәләләргә тукталды. Шулай ук 2016 елның җәендә Бөтен Россия авыл хуҗалыгын исәпкә алуда катнашкан бер төркем хезмәткәрләргә Бөтен Россия авыл хуҗалыгын исәпкә алудагы хезмәтләре өчен медален тапшырды. 12 апрельдә Саба муниципаль район советының чираттагы утырышы булды. Ул район башлыгы Саба муниципаль район советы рәисе Рәис Нургали улы Миннеханов җитәкчелегендә үтте. Шулай ук утырышта Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының хуҗалык итүнең кече формаларын үстерү бүлеге җитәкчесе Александр Малокин да катнашты. Көн тәртибендә берничә мәсьәлә каралды. Район финанс бюджет палатасы рәисе Шәмсун Сумгатов узган 2016 елда һәм 2017 елның беренче кварталында бюджет үтәлешенә хисап тотты. Авыл хуҗалыгы программалары, хуҗалык итүнең кече формаларын үстерү, камилләштерү мәсьәләсе буенча башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Илнур Куддусов чыгыш ясады. 2017 елда да халыкны фермерлык итү, үз эшләрен ачу программаларында катнаштыруны көчәйтергә дигән бурыч куйды. Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы министрлыгыннан килгән вәкил Александр Малокин да тема дәвам итеп, авыл хуҗалыгы продукцияләрен җитештерү юллары һәм республика бирүче мөмкинлекләр хакында сөйләде. Көн тәртибенә куелган чираттагы мәсьәлә кеше хокуклары һәм иреген саклау турында булды. Татарстан Республикасында кеше хокуклары вәкаләтлесенең Саба районындагы иҗтимагый ярдәмчесе Данис Габдрахманов кеше хокукларының хезмәт урыннарында сакланышына тукталды. Аеруча хезмәт хакларын вакытында түләнмәгән очраклар хокукында сөйләде ул. Шулай ук кешене эшкә алу, авария хәлендәге йортларда яшәүчеләр хокуклары һәм башка шундый мәсьәләләр хакында бәян итте. Район советының юридик бүлеге җитәкчесе Альберт Миннекаев район уставына үзгәрешләр һәм өстәмәләр кертү, предприятие учреждениеләргә исем бирүдә тәртипләр, балык булмаганнар эшләре һәм хокуклары буенча комиссия составына үзгәрешләр кертү турында мәгълүматлар җиткерде. Утырыш ахырында һәр мәсьәлә буенча тиешле карарлар кабул ителде. Халыкны эш белән тәэмин итү үзәге бу көннәрдә шатлыклы вакыйгалар белән яши. Беренчедән, коллектив яңа бинага күчерелде. Икенчедән, узган елгы хезмәт нәтиҗәләре буенча 45 район арасында безнекеләр беренче урынга чыкты. Чираттагы репортаж әлеге үзәк эшчәнлеге хакында булачак. Саба муниципаль районында 32,240 кеше яши, шуның 17,689-ы эш яшендәге кешеләр. 3020 райондашыбыз авыл хуҗалыгы тармагында, 1660-ы мәгариф, 291 мәдәният, 476 кеше медицина өлкәсендә эшли. Калганнар уңышлы гына эшләп килүче оешма предприятиеләрдә хезмәт куя. Эшмәкәрлек белән шөгыльләнүчеләрнең дә көннән-көн артуы күңелле күренеш. Соңгысын үстерүдә, эшсезләрне эшле, һөнәрле итүдә районның халыкны эш белән тәэмин итү үзәге гаять мөһим роль уйный. Бүгенге көндә биредә тынгысыз эш буенча ярдәм сорап килгән һәр кешегә игътибарлы булучы 7 кеше хезмәт куя. Шушы көннәрдә генә узган елгы эш нәтиҗәләре буенча 45 район арасында Сабалылар беренче урынга чыкты. Рейтингны Мәскәү белгечләре 15 төрдәге программаның үтәлешен исәпкә алып билгеләде дип белдерә үзәк җитәкчесе Данис Габдрахманов. 2017 елның башыннан яңа зданиягә күчергән өчен. Күреп торасыз, бик матур здание, монда үзебезнең эшчеләр өчендәге, килгән халык өчендәге, районыбыз халкы өчендә барлык шартлар тудырылган һәм biz үзебезнең коллектив алдына шундый бурыч куйдыгында, безнең эшләгән эшнең нәтиҗәсе шушы здание шикелле матур һәм якты булсын дип. 16 ел нәтиҗәләре буенча безнең сөендерерлек уңышларыбыз бар. Рәхмәт, һәр вакытта министрлыкның һәм район хакимиятенең безгә булган ярдәмен тоеп эшлибез һәм яшибез. Үзеңә булганда бер нәрсәне дә шәп булмый, һәрбер эш күмәк көч белән эшләнә, шул вакытта гына аның нәтиҗәсе матур һәм күркәм була. Biz bu эшне башлаганда дагы, аны дәвам иткәндә дагы һәр вакытта уртага салып киңәшеп, башта район күләмендә, аннары министрлык күләмендә уртага салып сөйләшәбез. Бу булмасын программалар буенча эшләү, ул булмасын оештыру буенча эшләү. Шуңа күрә безнең бүгенге көндә коллектив үзенең эш нәтиҗәләре белән
конкурста катнашып нәтиҗәгә ирешкән икән. У барсы дагы күмәк хезмәтнең нәтиҗәләре һәм киләчәктә дәген без Сабыр район халкындагы үзебезнең министрлыкта утырган җитәкчеләрен дәген эш нәтиҗәләре белән сөендерибез һәм Сабыр районы эш һәм мәшгульлек үзәге аларны үзенең эшенең матур нәтиҗәсе белән сөендер дип ышанып калам. Безнең коллективта 7 кеше эшли. Без инде беренче ел гына эшләмибез. Коллективны 10нчы елда мин җитәкче булып монда килгәннән соң яңа баштан җыйдык. Яшь специалистларны башлап җибәргәндә авыр вакытлары күп булды. Ул вакытта менә рәхмәт әйтәсем килә, министрлыкта эшләгән безнең министр урынбасары Клара Алексеевнага һәм бүгенге көндә министрлыкта оешма һәм үзәкләрне җитәкләгән безнең белгечләргә. Ул вакытта авыр безнең коллектив өчен авыр вакыт иде. Без ярдәм сорагач, алар килеп, укытып, өйрәтеп, безнең белгечләрне шушы эшнең асылына өйрәтеп киттеләр һәм аларның ярдәме белән бүгенге көндә безнең коллектив уже республика күләмендә алдагы рәтләргә чыкты. Һәр вакытта дагы ярдәм кулы сузарга әзер министрлык безгә. Иң сөендергән әйбер шул, чөнки кеше килеп эшли башлагач тагын эшнең нәрсәдән башарган эше икәнен белми, нәрсәгә тотынырга белми. Бездә яңа программный продуктлар да эшлиләр, шуңа күрә аның асылына төшү, аның нигезен аңлау безнең хезмәткәрләр өчен зур шөгыль. Аның рәтенә төшеп, эшне аңлап эшли башлаганча ел ярым вакыт үтә. Шуңа күрә менә ул вакытта безнең авыр чорда министрлык безне ташламады. Белгечләрне җибәреп, безнең коллективны шушы бүгенге көнгә китерү юлында үзенең эшен эшләде. Аларга аерым рәхмәтне әйтәсе килә, исән-сау эшләсеннәр. Инде бүгенге көндә безнең белгечләргә хәзер күрше-тирә районнардан килеп өйрәнәләр, ничек эшләгәннәрен, нинди аланнар белән һәм безнең эш бирүчеләр белән эшләү буенча дагы шулай балаларны җәйге ял көнендә хезмәт семестрында эшләтү буенча да, хезмәт тәрбиясе буенча дагы, җәмәгать эшләрендә эшләтү буенча да үз мәшгульлек белән эшләүчеләр арасында да булган матур нәтиҗәләребез бар һәм без аларны югалтмыйча, киләчәккә карап, шушы безнең алда торган планнарны үтәп, матур хезмәтебез белән министрлыкны һәм район җитәкчеләрен һәм район халкын сөендеребез дип ышандырып калабыз. Үзәктә эшләүчеләрнең иң мөһим бурычлары җәйге каникулда балаларны эшкә урнаштыру, үзәктә исәптә торучы һәм декрет ялында булучы әниләрне укыту, физик яктан кимчелеге булган кешеләрне эшле итү, үз эшен башлап җибәрүчеләргә ярдәм кулы сузу. Эш белән тәэмин итү үзәгендә 2011 елдан эшлим. Минем эш белән бәйле вазифаларым укыту программалары, җәмәгать эше, инвалидларны эшкә урнаштыру һәм башка бик күп төрле вазифалар белән бәйле. Эшем үземә бик кызык, мавыктыргыч. Минем программаларым балаларны эшкә урнаштыру җәйге ялларда. Самозанятость программасы. Хәзер бездә эштә торган кешеләргә инде без материальный помощь бирәбез, үз эшләрен ачырга инде. Шуның буенча азыл кадр эшен алып барам. Почталар белән һәм шу программа буенча әйтәсем килә. Безнең күп еллар инде хәзер балаларыбыз төрле оешмаларда эшлиләр. Һәр бала үзенә яраткан эшләрен табалар. Яратып эшлиләр. Ел саенда эшләре инде киләләр. Әниләре белән инде документларын миңа тапшыралар. Мин оформить итеп кертәм инде программага. Шуннан соң bir ай эшлиләр алар. Шуса тагын 2 айда эшләр, 3 айда эшлиләр. Шайтып балалар белән эшләп барабыз без. Халыкны эш белән тәэмин итү оешмасында 8 ел баш бухгалтер вазифасын башкарам. Барлык кергән һәм чыккан акчалар минем аша үтәләр. Минем вазифаларыма йөкләнгән вакытында акчаларны барлау, килгән акчаларны һәм аларны вакытында дөрес итеп җибәрү. Шулай ук безнең центрда учетта торучы эшсез халыкның пособиелары һәм
аларның укыган вакытта стипендиялары вакытында китү минем эскә йөкләнгән. Үз мәшгульлек программасыннан файдаланып, 2016 елда 3 җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять 18 шәхси эшмәкәр рәсми рәвештә эшчәнлеген башлап җибәргән. Күпләргә таныш Алмаз мебель компаниясе дә үз эшен моннан берничә ел элек дәүләт ярдәме белән барлыкка китерә. Район халкын сыйфатлы йорт җиһазлары белән тәэмин итүдән тыш, ул әле өстәмә эш урыннары да булдыра. Без эшебезне 2009 елда башладык. Хөкүмәт ярдәме белән эшебезгә станоклар алыштылар. Аннары центр занятостьтан дайсырак эшкә кергәч, кире какмады. Дәүләт программаларына кертте. Бик зур рәхмәт. Шул вакытта булышты, рәхмәт. Һәм шул ярдәм белән без эшебезне башлап җибәрдек. Менә бүгенге көндә безнең 30лап кеше эшли. Хәзер 9 елыбызны эшләп киләбез. Һәм барсына да бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Шушы юл белән эшмәкәрлеккә кереп киткән тагын бер райондашыбыз Алмаз Валиуллин. Аның кул астында эксперт сервис исеме белән эшләүче оешма көнкүреш техникасын төзекләндерү белән шөгыльләнә. Киләчәктә биредә 5 кешегә хезмәт урыны барлыкка киләчәк. Аның күршесендә генә эшмәкәр Илнур Галимов автомойка ачып җибәргән. Дом быты бинасында күптән түгел эшли башлаган балалар уен үзәген Варвара Әхмәтҗанова шулай ук үз мәшгульлек программасы буенча сафка бастыра. Үзенчәлекле эшчәнлеккә карата кызыксынуы да көчле. Денежные средства я просила, чтобы мне выделили для игровой зоны, чтобы дети как-то развивались, не сидели дома, приходили к нам. У нас тут и батуты, и мы развиваемся с детьми, пазлы собираем, моторику всякими игрушками развиваем. Поэтому чтобы дети не сидели дома и, как сейчас правило, они смотрят планшеты в компьютерах и занять их время. Вот. В принципе, в дальнейшем планируем мы более развиваться. Вообще, это в моих мечтах открыть более творческую студию для детей. Поэтому надеемся только на лучшее, не подведем государство наше, чтобы они не думали, что мы просто воспользовались их деньгами. Думаю, все получится у нас. Райондашыбыз Лейсан Мустафина дәүләт ярдәме белән терлек итеннән ярым фабрикатлар эшләү производствосын барлыкка китергән. Бүгенге көндә үзенең сату ноктасы да бар. Мин центр занятости белән берләнмәктә, андан акча алып инде, алар менә булышып әзрәк, шул булышкан әйбер белән үземнең акчаларымны тыгып, цех ачырга уйладым инде, шул ачып, менә әле пока до конца ачылып та бетмәгән инде, әкренләп ясыйбыз пельменнәр, котлетлар, фрикадельки, тефтель ясыйбыз, дальнейшем монтелар, фаршированный перецлар булачак, купатылар ясыйбыз, бөтен сүдәгән барлык әйбердәген чын әйбәт иткән эшләнә, хәләл. Кызыл Миша авылында яшәүче Айзат Мөбәрәкҗанов югары белемле мал табибы, шәхси эшендә шушы юнәлештә башлаган. Яңа заман алдынгы технологияләр куллануны таләп итә. Шуны истә тотып, Айзат мөгезле эре терлекнең сәламәтлеген тикшерү өчен дәүләт ярдәмен файдаланып, УЗИ аппараты сатып алган. Бу әлеге аппарат 450 меңлек инде. Мин бу аппаратны шушы центр занятости буенча ярдәмендә алдым. 117 мең булды инде ул. Районыбызда үз мәшгульлек программасыннан файдаланып, Лилия Набиуллина кебек матурлык салоны ачып җибәрүчеләр дә бар. Андыйлар саны бүгенге көндә 5 дип белдерә үзәктә эшләүчеләр. Бойлар сабасына кергәндә сул якта калучы хәләл кафеда дәүләт булышлыгы белән төзелә. Физик яктан кимчелеге булган райондашларыбызны хезмәт урыны белән тәэмин итү программасы буенча да актив эш алып барыла. Бәләкәч балалар бакчасы, Соба йөзү бассейны, Соба мәдәният йортында әлеге категория кешеләрнең эш урыннары җиһазландырылып, сакта туру вазифасы йөкләнә. Эшмәкәр Булат Каримов физик мөмкинлеге чикләнгән бер кешене махсус мендәр чистарту җайланмасы урнаштырылган газель машинасына эшкә алган. Без былтыр 16 елның ахырында дәүләт программасы нигезендә шушы газельне Aurum Pro дигән яңа оборудование белән җиһазландырдык. Бу
жиһаз нигезендә безнең искә килгән мендәрләрне, түшәкләрне чистартып, аларны бактерицидный обработка аркылы уздырып, менә шушындый кыяфәт, шушы иске мендәрләрне шушындый яңа кыяфәткә кайтарабыз. Безнең районда 14 яшьтән алып 18 яшькә кадәр булган 1033 бала исәпләнә. Җәй көнендә аларның күпчелеге эшкә урнашып, мөстәкыйль рәвештә акча эшли. 2014 елда 1204, 2015тә 1000, 2016 елда 934 бала үзәк тарафыннан эшкә урнаштырылган. Җәйге чорда шәхси эшмәкәр Әлфия Гафиятуллина кул астында балык булмаганнар күпләп хезмәт куя. Үзәктә исәптә торучыларны эш белән тәэмин итүдә дә үзенең өлешен кертә ул. Эш белән тәэмин итү үзәге белән бик тыгыз элемтәдә эшлибез. Бүгенге көндә без аннан чакыру белән 2 кыз эшмәкәре эшлибез дә. Бик тыгыз элемтәдә эшлибез алар белән. Бик рәхмәтлебез аларга. 3 ел элек ачылган Болашак кибетедә 2016 елның октябрь аенда бер хатын-кызны үзенә эшкә ала. Җаваплыгы шикләнгән юниор җәмгыяте хуҗасы Дилүс Абдуллин үзәк белән тыгыз элемтәдә булуын һәм 8 кешене үзенә эшкә алуын белдерде. Баранда безнең мойкада эшләүчеләр бүтән эшләп баралар, Аллаһка шөкер. Субханалла, рәхмәт шу үзәккә. Эшсез калып үзәктә исәптә торучылар һәм 3 яшькә кадәр бала тәрбияләп декрет ялында булучы әниләрне укыту программасы да көннән-көн популярлаша. Укулар дәүләт ярдәме белән түләүсез оештырыла. 2014 елда 146, 2015тә 136, 2016 елда 141 кеше яңа һөнәр үзләштергән. Һәр даим оештырылып торучы вакансияләр ярминкәсендә дә исәптә торучылар, эш эзләүчеләр өчен күп төрле хезмәт урыннары тәкъдим ителә. Дивардагы мәгълүмати хәбәрләр күп кенә яңалыклар белән таныштырса, күп санлы мактау грамоталары үзәктә эшләрнең югары дәрәҗәдә башкарылуын дәлилли. Коллектив яшь булуына да карамастан, алга карап максатчан эш алып бара. Дәүләт хезмәте күрсәтү сыйфатын арттыру буенча эзлекле эш башкара. Хезмәтләрнең иң югары бәясе Соба районы халкының үзәккә һәм анда эшләүчеләргә булган җылы мөнәсәбәте. Фән техника кызу адымнар белән алга атлый. Тормышыбызга бик күп заманча технологиялар үтеп керәм. Соба гимназиясында исә балаларны иң соңгы фән техника яңалыклары белән кечкенәдән үк таныштыруны һәм алар белән эшләргә өйрәтүне максат итеп куйганнар. Соба гимназиясында 3 ел элек оешкан робототехника түгәрәгендә хәзерге вакытта 100дән артык бала шөгыльләнә. 2013 елда гимназия дәресләрдән соң мәктәп проектында катнашып грант тота һәм әлеге кабинет булдырыла. Аннары IT-класс проектында катнашып интерактив такта, махсус өстәл һәм ноутбуклы булалар. Школа после уроков дигән грант ебезнең. Без грант тоттык, ише грант акчасына без алдык робототехникага оборудование. Ул вакытта безнең 15ләп набор, Лего наборы. Һәм без былтыр катнаштык IT-проектта, IT-класс дигән шул IT-классы проектына катнашып безгә бирделәр яңадан оборудование һәм шул оборудование белән без шушы бүлмәне җиһазладык. Һәм шушы бүлмәне безнең барлык робототехника өчен каралган. Робототехника кабинетында шөгыльләнү өчен барысы да бар, һәм ул олимпиадаларга әзерләнү үзәге дә булып тора. Җиһазлар да бөтен дөнья стандартларына туры килә. Илебездә хәзер төгәл фәннәр, техник юнәлеш үсешенә зур игътибар бирелә. Соңгы 2 ел эчендә робот техникасы буенча рус телендә китаплар да нәшер ителә башлаган. Ләкин түгәрәк җитәкчесе инглиз телендәге материалларга өстенлек бирә һәм хезмәттәшлеккә мәктәпнең инглиз теле укытучылары да җәлеп ителә. Мен нишләп инглиз телендә әйтәм, чөнки ул беренчән балаларга да бик әйбәт. Мен күбрәк инглиз телендә алырга тырышам. Чөнки шул вакытта без межпредметный связи бетә инде. Балаларга шул вакытта инглиз телендә үзләштерергә әйбәт. Шул вакытта инглиз телендә ул инде һәр детальның исемен, мәсәлән, яттан белсә, ул башында калган ничектер. Шуңа күрә күбрәк инглиз телендә әйтергә тырышабыз. Безнең сотрудничество төштәндә бар. Инглиз укытучылары Дина Табрисовна, ул именно бин бүлмәгә килеп, шунда килеп ачык дәресләр үткәрә робототехника белән. Былтыр ул үзенең классына робототехника буенча ачык дәрес үткәрде. Төштәндә инглиз теле укытучыларсыз беренче кадрлар бар булмый. Башка дәресләрдә сүлпәнрәк булган малайларның да әлеге кабинетка кергәч күзләрендә ышкын кабына. Мавыгып җыган роботларына исемнәр дә кушалар. Яңа робототехника түгәрәгендә роботларның программаларын җыярга һәм роботларның үзләрен җыярга мин шат. Минем өемдә бәләкәйдән конструкторлар бар иде. Бу конструкторлар авыррак инде. Роботларны төзү кызык, аны программировать итәм.
Монда төрле ярышлар үзгәрәбез үзара. Сумо, вакытка йөрү зурларны, алдагы эшә төрле зурак роботларны уйлап чыгарып, кешеләргә булышып торган итеп эшлисем килә. Без бу робототехникада бергә эшлибез. Сөйләшә нәрсә әйбәтрәк, әйбәт түгел, шуны сөйләшеп ясыйбыз. Бу түгәрәкне беренче тапкыр нейрочный занятиягә килгәч белдем. Шуннан соң мин кызыгып киттем. Шуннан соң гел кружокка килә башладым. Сөйләргә бик күп вакыт кирәк. Һәм аның җыюы җиңел, ләкин аны программасын кертүе авыр. Укытучы куласында гади генә роботларны җыюдан башлаган малайларның күбесе хәзер төрле дәрәҗәдәге бәйгеләрдә, олимпиадаларда катнаша, җиңүләр яулый. Бу эштә аларга иганәчеләр дә ярдәм итә. Безнең инде булган булды Анапада, Анапа шәһәрендә. Мин шул Анапа шәһәреннән барып кайтканнан соң инде шушы робототехника кызыксыну кирип тә китте. Һәм монда эшләй башлагач инде ул иң беренче танышу йөзенә инде ярышырга йөрде Казанга. Һәм беренче олимпиада безнең булып узды бит инде Казаныбызда. Шул олимпиада без шул беренче елны беренче урын алдык. Казанда бит инде безнең Татарстанда Иннополис дигән шәһәр ачылды. Шул Иннополис шәһәренә матур гына урын ясап кайттылар, 4нче урын алдылар. Һәм бүгенге көндә инде менә безнең балаларны шул Иннополис шәһәренә бушка чакыралар лагерьга. Шул вакытта мин үземне дәгән шул Иннополис шәһәренә инде яңа укыта башлаган укытучыларга белем бирү йөзеннән булышу ярдәм чакыралар. Аллаһка шөкер, бүгенге көндә өметле балалар бар. Өметле балалар булмаса инде мондай кружоклар ачып та булмаса, шөгыльләнеп та булмаса, иң беренче чиратта дөрестән Аллаһка шөкер, балаларыбыз өметле, кулларыннан килә. Инде аларның бит инде менә кайберләрнең математика, физика буенча да нәтиҗәләре начаррак булганнар инде үзләренең белем сыйфатларын шушы робототехникага йөреп күтәрәләр. Чөнки без монда бары тик роботны җыю түгел бит әле. Роботны төзегәч, аңа дөрестән математика, физиканы өйрәнеп, ниндидер хәрәкәтләндерү, ниндидер шөгыль эшләтү, менә шундый белән шөгыльләнәбез. Монда дөрестән кирәк белергә математика, физиканы. Балаларның шундый шөгыле булуга әти-әниләр дә канәгать. Мәктәп җитәкчелеге дә аларга зур өметләр баглый. Кружок, он очень нужен, очень актуален, очень современен, так как сегодняшнее наше общество, российское общество, все-таки оно вошло, является постиндустриальным обществом, информационным обществом. А мы с вами знаем, что постиндустриальное информационное общество, оно не может существовать без роботов, без техники, без компьютерных, без каких-то инновационных новых технологий. Поэтому те ребята, которые занимаются в этом кружке, я считаю, что здесь в основном мальчишки, я считаю, что они не потеряются в будущем, то есть они обязательно найдут место в своей жизни, они смогут в дальнейшем стать хорошими программистами, хорошими инженерами, так как этот кружок, он ведь дает знания и по информатике, он дает, и по физике, и по естествознанию, и по программированию. То есть ребята, которые находятся в этом кружке, берут такие обширные знания. Кроме того, то есть вот этот кружок, он ведь их еще мальчиков и дисциплинирует, что довольно-таки немаловажно является для нашей гимназии, тем более при гендерном разделении на мальчиков и девочек. Фән техника өлкәсендә зур яңалыклар туып кына тора. Заманадан артта калмас өчен һәр кеше алар белән таныш булырга тиеш. Бу эшне бала чактан ук башласаң, тагын да отышлы. Узган атнада балалар иҗат үзәгендә мәктәп укучылары өчен минем булачак һөнәрем акча яки күңел өченме дигән исем астында дебатлар оештырылды. Иҗат үзәгенең актлар залына иң актив, үз фикерен кыю рәвештә белдерүче һәм сәясәт белән кызыксынучы егет-кызлар җыелган. Биредә ике төрле отрицание, ягъни инкар итүче һәм утверждение, үз фикерен раслаучы командалар чыгыш ясый. Һәрберсендә 6 егет һәм кыз фикер алыша. Безнең районыбызда Бердәм Россия партиясе бик зур эшләр алып бара. Һәм инде шуларның берсе ул безнең Яшь гвардиясе дигән оешма, ягъни берләшмә эшли шулай бит. Мин шушы оешманың җитәкчесе булып торам 1 ел менә.
Менә без бүген инде балалар белән бергә җыелып, дебаты, ягъни эшлекле сөйләшүләр дигән шундый очрашу оештырырга булдык. Инде ни өчен оештырабыз без бу очрашуны? Чөнки хәзерге заманда һәр кеше үз фикерен әйтә белергә тиеш дөрес итеп, һәм инде үз фикереннән чыгып, ниндидер эш башкарыла, һәм инде ниндидер кечкенә генә бер нәтиҗә килеп чыгадыр дип уйлыйм. Һәм инде шушы дебатларыбыз киләчәктә дә зур итеп уздырабыз дигән фикердә торабыз. Һәм киләчәктә дә үзебезнең яшь буынга шушы фикерләүләре аша ниндидер без аларны уңышка алып барабыз дип уйлыйм. Һәм инде алар белән бергә матур эшләрбез дигән теләктә калам. Менә өметле үз сүзен ачык итеп әйтә торган шундый яшьләр укучылар бармы? Безнең Молодая гвардия юнәлешендә әлбәттә эшләүче яшьләребез бик күп. Алар арасында менә Шәмәрдан лицей укучылары бар, һәм шулай ук Саба гимназиясе укучылары безнең күренеш арасында әлбәттә ачылмаган безнең яшьләребез бар. Аларны әлбәттә безгә күрергә кирәк, аларны табырга кирәк, эзләргә кирәк, һәм инде шул вакытта аларның фикерләрен тыңларга кирәк. Алар ничек фикерлиләр? Кайбер бит инде әзрәк ачылмаган балалар бар. Аларны ачып җибәрү инде менә безнең төп максатыбыз булып тора. Яшь сәясәтчеләрнең фикере төпле, җәмәгать эшендә дә һәрберсе актив катнаша. Шәмәрдан лицейында белем алучы 10нчы сыйныф укучысы Илмир Гарипов та әнә шундыйлардан. Укудан тыш башка күп төрле юнәлештә эшчәнлек алып барга өлгерә ул. В основном я готовился именно по презентации проекта «Детская общественная приемная», то есть с ноября 2015 года реализуется этот проект совместно с Уполномоченным по правам ребенка Республики Татарстан и региональной общественной организацией Совет детских организаций Республики Татарстан. Я как раз таки готовился именно к презентации данного проекта, также составлял отчет о деятельности нашей Шамарданской школьной думы и готовил как раз таки презентацию. Минем булачак һөнәрем акча яки күңел өченме дигән сорауга карата егет-кызларның карашы төрлечә. Акчаның кадере артып, рухи кыйммәтләр кими барган бу заманда бу сорау әлбәттә урынлы һәм актуаль яңгырый. Яшәр өчен акча, әминә кешелек сыйфатын саклап калыр өчен күңел байлыгы кирәклеген дебатта катнашучылар да яхшы аңлый. Мин бүген дебатта катнашырга дип килдем. Дебат уйнауында минем тәҗрибәм уже бар. Мин Сәләт Саба дебаты командасында уйнадым. Һәм бүгендәген тырышып, җиңү яулап, үз фикеремне төплелеген исбат итәргә дип килдем. Мин бүген дебат уенда катнашырга килдем. Ул дебат уенына әзерләнеп, бик әзерләнеп килмәсен дә булай. Мәсәлән, анда просто үз фикерен әйтә белергә кирәк. Төгәл иттереп, чтобы каршы команданың фикерен капларга. Минем дә дебат уен уйнаганым бар. Шушы кызлар белән Сәләт Саба аланында дебат уен командасында катнаштым. Бүгенге әлеге чарага бик зур өметләр баглап килдем. Шулай ук Зинат Вәдилә белән берлектә без быел Сәләт Саба аланынан икебез бер команда булып Саба районын тәкъдим иттек һәм әлеге уеннан республика этабында бик уңышлы чыгыш ясап кайттык. Жюри составында булучы Бердәм Россия сияси партиясының Саба районы бүлеге җитәкчесе Фәрит Зарипов, балалар иҗат үзәге директоры Венера Хабибрахманова һәм Коммунистлар партиясының җирле бүлеге җитәкчесе Анатолий Макаров һәркемнең фикерен исәпкә алып, тиешенчә бәя биреп утыра. Алып баручылар тарафыннан да мондый эшлекле уеннар тиешле дәрәҗәдә оештырыла. Елга безнең 3 мәртәбә уза ул. Менә район балалар думасы һәм район мәктәп думалары спикерлар арасында утырыш үткәрәбез. Һәм шул утырышны без бәйлибез бренди чаралар белән, акциялар белән. Менә без бүген үткәргә уйладык. Район балалар думасы һәм район мәктәп думалары спикерлар арасында дебат алган уен. Бу уенда 2 командага бүлеп эшләдек без буларны. Монда бер команда була утверждение, икенче як отрицание. Алар менә без бергән теманы берсе яклап чыга инде, берсе кире кагып чыга. Алар бит инде хәзер һәрберсе дә югары сыйныф укучылары, инде һәрберсенә каршыларына килеп баскандыр. Югары белем алу турында, институтка керү турында без атадык. Булачак минем аласы профессия, акча өченме яки үзебез өченме, күңел өченме дигән. Шушы теманы сайлап алдык. Оештыручылар мондый чаралар алдагы көннәрдә дә актив уздырылачак дип белдерә. Максаты яшь лидерларны барлау, хәзерге буынның җәмгыятьтә үз фикерен белдерүдә ярдәм күрсәтү. Гасырдан гасырга татарны татар итеп саклаган 3-4 нәрсәне санарга кушсалар, барыбыз да аның җырын, моңын, динен, чәкчәген ычпышмаган һәм әлбәттә милли спорт төрен, көрәшен атар идек. Милли көрәшебез татарның рухи халәтен, тормыш яшәешен ачык чагылдыра. Узган атнада Улы Арташ авылында Фәләхов Рифат Мәүлид улы истәлегенә татарча көрәш бәйгесе үтте.
Беренче тапкыр бу бәйге 1995 елда булган Көрәш Казан татар-төрек лицейндагы группадашлары инициативасы белән уздырыла башлаган. Төрле сәбәпләр аркасында ул тукталып торган. Рифат Фаляков истәлегенә татарча көрәш соңгы 5 елда даими рәвештә үткәрелеп килә. Булышлыкның дусты, халыкны эш белән тәэмин итүдәге җитәкчесе Данис Габдрахманов матди ярдәмне районның спорт бүлеге күрсәтә. Бәйгегә Саба районы яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, Казаннан туганнары һәм группадашлары килгән. Көрәш ярышына районыбызның төрле авылларыннан 12 үлчәү категориясе буенча 80ләп көрәшче җыйналган. Шулай ук Яшел Үзән районыннан да килгәннәр. Ә инде башка елларга Рифат Мәүлитов истәлегенә көрәшне район-ара турнир итеп үткәрергә планлаштыралар. Шулай итеп үз үлчәү категориялары буенча Яшел Үзәннән Фәнис Исхаков, Булат Шайхынуров, Бойлар Сабасыннан Нияз Халиуллин, Сатыштан Әдел Зарипов, Булат Зайнуллин, Сабабаштан Инсаф Габдрахманов, Ике Басуарташтан Нияз Каюмов, Иске Икшермәдән Булат Гыйләҗиев, Кәрим Газизов, Оларташтан Фаяз Галимуллин, Шатсудан Инсаф Шәвәлиев һәм Улыяздан Дилүс Катауллиннар беренчелекне яулады. Бүген сезгә җиткерәсе яңалыклар шулар иде. Саба дулкыннары телевидениесе үз эшен алга таба дәвам итә. Рекламадан соң җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз. Победили, потому что мы были вместе. Люди разных национальностей и вероисповеданий одной большой Родины. Они так же, как наши отцы и деды, плечом к плечу стоят на защите нашей Родины от насилия. Победили фашизм, победим и терроризм. Ходить устал? Иди на портал. Экономьте свое время. Пользуйтесь порталом госуслуг Татарстана. На сайте работает 240 быстрых и удобных сервисов. Вводите показания счетчиков и оплачивайте услуги ЖКХ. Подавайте заявление на постановку ребенка в детский сад и отслеживайте статус заявки. Оплачивайте услуги детского сада. Проверяйте оценки ребенка в электронном дневнике и пополняйте карту школьного питания. Записывайтесь на прием к врачу, оплачивайте налоги и штрафы за нарушение правил дорожного движения. Сотни тысяч людей ежемесячно получают электронные услуги и экономят время с порталом госуслуг Татарстана. Присоединяйтесь к нам также с помощью мобильного приложения. Не теряйте нас там, где ездят машины.
знаете о наборе социальных услуг? Это страховка на случай тяжелой болезни. Это когда можно выбрать деньги. Деньги – это неправильный выбор. Лечение может стоить очень дорого. Например, онкология до 2 миллионов рублей в год. Ну, о наборе социальных услуг я знаю, но сосед мой не знает. И отказался от услуг социальных. И теперь ежемесячно 10 тысяч на лекарства тратит. Не надо брать деньги. Я очень жалею, что от лекарств отказалась. Что вы знаете о наборе социальных услуг? Это когда в случае отказа от денег лекарство можно взять на любую сумму. Но это спокойствие моей семьи. А сколько стоит ваше здоровье? Татарстан тынычлык һәм татулык җире. Биредә моңлы җырлар бер юлы йөзләгән телдә яңгырый. Без 1000 еллык дуслыкны кадерләп саклыйбыз. 22 апрель, Казан. Татарстанда яшәүче халыклар вәкилләренең съезды. Төрле культуралар диалогының кыйммәтле тәҗрибәсе. Республика халыклары традицияләренең кабатланмас мозаикасы. Татарстан безнең уртак йортыбыз.